исәнмесез. Эфирда Татарстанның көньяк көнчыгыш хәбәрләре. Студияда Гөлнара Әхмәдиева. Бүгенге программада Бөек Ватан сугышы ветераны бер гасырлык юбилейын билгеләп үтте. Ул Берлинга 150 чакрым барып җитмәгән. 4 ай эчендә әлмәтлеләр торак инспекциясына 600 тапкыр диярлек мөрәҗәгать иткәннәр. Су баскан подваллар, аккан түбәләр һәм башка проблемалар еллар буе хәл ителми. 9-нчы сыйныф укучылары беренче имтиханнарын яздылар. Республикада бөтен илдәге кебек ул укучылар инглиз телен тапшырдылар. Бөек Ватан сугышы ветераны бер гасырлык юбилейын билгеләп үтте. Ул Берлинга 150 чакрым барып җитмәгән. 2 ул үстергән, шуларның берсе гаиләсе белән әнисен туган көне белән котларга килде. Тантаналы көнне аның янына абыйсы, оныгы һәм башка туганнары килде. Өстәл артында иң якын кешеләре. Эшләрен ташлап, алар Миниса Сабированың 100 яшьлек юбилеена җыелдылар. Апасы белән аралашырга кече абыйсы, оныгы һәм улы килгән. Мама была очень строгой. Әни кырыс бик эшлекле һәм принципиаль иде. Аның иң мөһим сыйфаты мәңгелек оптимизмы. Ничек кенә авыр булса да, без әтисез үстек. Ул безне үстерде һәм без абый белән югары белем алдык. Җыелганнарның барысы да гаилә җылысын тойдылар. Миниса Сабирова бүләкләрне туганнарыннан гына кабул итеп калмады. Аны социаль яклау ветераннар советы һәм башкарма комитет вәкилләре дә котлады. Хәтта Россия президенты да телеграмма юллаган. Ваш жизненный путь, любовь к родине. Сезнең тормыш юлыгыз, ватанга мәхәббәтегез, аның язмышына катнашыгыз яшьләр һәм безнең барыбыз өчендә лаеклы үрнәк булып тора. Сезгә нык сәламәтлек һәм зур уңышлар телим. Миниса Мифтаховнаның гомеренә күп сынаулар туры килде. Иң куркыныч сугышларның берсе Бөек Ватан сугышы булды. Миниса Сабирова Берлинга 150 чакрым барып җитмәгән. Бөек Ватан сугышында ул Көнбатыш фронтының механикалаштырылган тимер юл элемтәләренең 22 батальонының 8-нче төзелеш бригадасы составында катнаша. Миниса апа хезмәттәшләре белән бергә җиңүне соңрак Японияны җиңгәннән соң билгеләп үтте. 4 ай эчендә әлмәтлеләр торак инспекциясына 600 тапкыр диярлек мөрәҗәгать иткәннәр. Су баскан подваллар, аккан түбәләр һәм башка проблемалар еллар буе хәл ителми. ЮВТ-24 төшерү төркеме берничә адрес буенча барып халык белән аралашып кайтты. Тикшерү барышында торак инспекция ярдәмендә безгә идарәче компания торбаның бер кисәген алыштырды. Ләкин анда конденсат җыела. Шул сәбәпле подъездны су баса. Ә Ирина Сизованың фатирында хәтта күгәрек тә үсә. Идарәче компания эшләре нәтиҗәсендә стенада үтәли тишекләр барлыкка килгән. Тик хатын-кыз сүзләренчә, анысы яхшы да, чөнки булай фатирда нинди дә булса вентиляция бар. Беренче тапкыр без бу фатирда 13 мартта булдык. 27 мартта йортның торышын баш торак республика инспекторы бәяләде. 1 апрельдан Түбән Мәктамада Садовая 1 адресы буенча үзгәрешләр башланды. Подправили одно освещение, то есть над среднем вроде подъезд. Яктырткычларны төзәттеләр. Безнең подъезд өстендәме яки уртадамы мин төгәл әйтә алмыйм, һәм шуның белән бетте. Ә безнең калган глобаль проблемалар ачык кала. Бу өйнең фасады, канализация мәсьәләсе, турбалар йорт астыннан үтә. Безгә түбә ясаулары да ошамый. Бу ишек алдында ныкталы яңартулар да бар. Идарәче компания шүп савыты китерде. Ул хәзер буялган һәм җирдә нык басып тора. Тик менә буларның барысында халык үзләре эшләгән. Кызганычка каршы районда коммуналь проблемалар башка адреслар буенча да бар. Андый йортлар арасында Иске Әлмәттәге хастаханә урамы 3-нче йорт. Тут подземная вода идет. Монда җир асты сулары килә. Әнә теге йортта да, монда да аны җиңә алмыйлар. Сүз йортның подвалы турында, хәзер ул менә шундый хәлдә. Узган җәйдә подвалны еш су басу сәбәпле халык безнең редакциягә мөрәҗәгать итте. Ул вакытта идарәче компания подвал тыгылулар аркасында бата дип җавап бирде. Ул биредә яшәүчеләр аркасында барлыкка килә. Янәсе алар канализациягә чүпрәкләр һәм башка чүп-чар ташлыйлар. Әгәр монда су күплегеннән газап чиксәләр, башка адреслар буенча ул дефицит.
Шевченко урамындагы тулай тораклардагы коммуналь проблемалар исемлеге инде шәһәрнең моңсу бер классикасына әверелде. Әгәр кыш көне кешеләр атналар буе җылылыксыз утырсалар, хәзер Шевченко урамындагы беренче йорт халкы кайнар су белән нормаль файдалана алмый. Беренче катта агымы яхшы, ләкин югарырак менгән саен кайнар су белән эшләр начар дип зарлана халык. Андагы кешеләр инде бер айдан артык сусыз интегәләр. Безнең төшерү төркеме 3 адрес буенча гына барды. Һәр кайсында кешеләр идарәче компанияга зарлана. Әлмәтлеләрнең мондый дәгъвалары берничә йөз. Моны торак инспекциясе статистикасы раслый. 4 ай эчендә шәһәр халкыннан күзәтчелек органына 579 мөрәҗәгать кергән. 9-нчы сыйныф укучылары беренче имтиханнарын яздылар. Республикада бөтен илдәге кебек үк укучылар инглиз телен тапшырдылар. Әлмәттә аны 149 бала сайлаган. 26 майда биология, информатика, җәмгыять белеме, химия фәннәреннән имтиханнар узачак. Терлекләрне мәҗбүри теркәү дәвам итә. Шәһәр халкының 600-дән артык йорт хайваны бу процедураны узган инде. Закон буенча моны этләре 3 айга җиткән барлык хуҗалар да эшләргә тиеш. Аларга сәламәтлек торышын алдан тикшереп, чип урнаштыралар. Процедура 220 сум тора. Аны геофизическая урамы 15Б адресы буенча урнашкан ветеринария клиникасында узарга була. Үзегез белән теркәлү турындагы тамга куелган паспорт иненең һәм этнең ветеринария паспорты булырга тиеш. Соңгы кыңгырау вакытында мәктәпләрдә куркынычсызлык чаралары көчәйтеләчәк. Чыгарылыш сыйныф укучыларының бәйрәмнәре 24 майга планлаштырылган. Бу көнне уку йортларында шәһәр һәм районның полиция һәм җәмәгать тәртибе отрядлары кизү торачак. Мәктәпкә чит кешеләр эләкмәсен өчен катгый күзәтчелек карала. Тантанага эләгү өчен ата-аналарга гариза тапшырырга һәм паспортларын онытмаска кирәк. Бәйрәмгә кадәр кинологлар мәктәпләр тикшерәчәкләр. Шәһәр юлларындагы 3 юл өлеше ябылачак. Юлларны капиталь ремонтлау аркасында машина йөртүчеләр өчен вакытлыча уңайсызлыклар барлыкка килгән. Маршрутыгызны планлаштырганда хакимият юлдагы ремонтны исәпкә алуны сорый. Санитар-экологик 2 айлык ахырына кадәр бер атнадан артык вакыт калды. Бу вакыт эчендә Әлмәт районында 2500 кубометр чүп-чар чыгарылачак. 58 рөхсәтсез чүплек ачыкланган, аларны гомуми майданы якынча 4000 квадрат метр. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең сайтта таныша аласыз. Без социаль шелтәрләрдә дә бар. Хәбәрләр юллагыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезнең белән сау буллашам. Исән, имин булыгыз.